Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Очрашу урыны Казан дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Ә тапшыруыбыз кунагы Киров өлкәсе Нөкрәт Аланы районының Иске Пенәгәр авылының имам-хатыйбы Зиятдин хәзрәт Нәҗметдинов. Зиятдин хәзрәт, безнең бүген шушы Дөнья студиясендә очрашуыбыз юкка гына түгел. Бик күп көч, хезмәт сарыф иткән Пенәгәрдә 1001 кичә дигән китапның оештыручысы, авторы буларак, без сезнең белән очрашу оештырдык. Әйдәгез, башлап китик әле. Менә бу китапны туплау, оештыру нәрсә белән бәйле? Нәрсә өчен кирәк булды бу сезгә? Сәламәгаләйкүм, хөрмәтле милләттәшләр! Бу китапны әле чыгару Безнең уйда, фикердә түгел ие. Бөтендөнья татар конгрессы белән берлектә төрле өлкәләргә сәяхәт кылган вакытта безнең милләттәшләребезнең төрле авыллар, шәһәрләр турында чыгарган китапларын күреп шаккаттык һәм инде ниндидер дәрәҗәдә күпмедер көч һәм этәргеч бирде бу китап өстендә эшләргә. Билгеле, авылда материал күп тупланган иде инде. Менә шушы 2018 елның ноябрь аеннан без моны башлап җибәрдек һәм менә 4 ел эчендә Пенәгәрдә 1001 кичә исемле өч томлык зур саллы хезмәт барлыкка килде. Менә бу өч томлык зур саллы хезмәт, әле ул бик калын бит, ничә битлек китаплар ул? Берсе 535 биттән тора. Димәк, бу мең ярымнан артык битне үзенә туплаган өч томлык. Сезгә кемнәр ярдәм итте менә моны җыярга? Бу бит бик зур хезмәт. Иске Пенәгәр авылы китапханәчесе Нурисә Бәхәвиева белән без эшли башладык берлектә инде. Ул бүгенге көндә авыл китапханәчесе булып эшли иде. Һәм менә бергәләшеп без аның белән Иң беренче өлкәннәребез янына барып, өлкән яшьтәге, 85-90 яшьтәге өлкәннәребездән төрле аудиоязмалар, аларның элекке тормыш турында сөйләгәннәрен яздырып алдык. Акрынлап без үзебезнең төбәктә чыккан газеталар, Дуслык газетасы безнең Киров өлкәсендә чыга һәм Вятскополянская правда төбәк газетабызда авылыбыз турындагы кеше, аның кешеләре турында язылган мәкаләләрне туплау эшенә керештек, архив материаллары алдырдык һәм авыл халкыннан төрле борынгы фотосурәтләр җыеп алдык. Бу эштә бик зур хезмәтне менә мин әйтеп киткән Нурисә Бәгәвиева, аның әнисе Нурания апа катнашты. Мәктәп укучылары мәкаләләрне электрон формага китерүдә ярдәм иттеләр. Шулар арасында бигрәк тә Алмаз белән Ильяс Загидуллиннар эшләделәр. Корректор булып без безгә бик зур ярдәмне шагыйрә, укытучы да булып эшләгән не Кәүсәрия апа Харасова, ул Харас Аюпның ире ягыннан туганы була инде, булды. Бик зур ярдәмне ул күрсәтте инде. Безнең элекке китапханәчебез Сәрия апа Мөхәммәтдинова шактый гына материалларны инде алдан туплап барган иде. Үзебездә дә ген, авылда да шактый гына материаллар тупланып килгән иде. Аудиоязмалар белән безнең шулай ук укытучы булып эшләгән Заһидә Шәһимәрданова тырышып ярдәм итте. Минем дустым, менә бүгенге көндә бергәләшеп без Кукмара төбәгенең дин тарихын язучы Фәрит Вәлиев бу эшкә шулай ук катышты. Шулай итеп, бөтен авыл халкының ярдәме белән, укучыларның ярдәме белән тырышып, 4 ел хезмәт иткәннән соң шушы китапны кулыбызга алуга ирештек. Сез булдыргансыз, афәрин генә диясе бу очракта. Ә менә авылыгыз зурмы? Иске Пенәгәр авылы Киров өлкәсенең иң зур авылларыннан санала. Анда бүгенге көндә торучы гына 400 гә якын хуҗалык һәм 1250 гә якын кеше яши. Халкыбыз саф татар дип әйтергә мөмкин. Элек-электән авылыбызда менә телебезне, динебезне, мөхитебезне саклап яшәргә тырыштык. Но соңгы вакытта гына мәктәпләр һәм безнең авыл мәктәбе, анда урта мәктәбебез бар, акрынлап теге русча укытуга күчтеләр инде балаларыбыз. Бердәм дәүләт имтиханнарыдыр дип инде. Әйе, шулай инде. Балаларыбыз бар җирдәге шикелле акрын-акрынлап русча сөйләшүгә Ияләшеп баралар. Әмма безнең өлкәннәребез күп булу сәбәпле, авыл халкы күбрәк татар телендә сөйләшү сәбәпле, балаларыбыз ике телне дә яхшы белеп үсәләр бүгенге көндә. Зиятдин хәзрәт, сез бит бик үзенчәлекле хәзрәт. Сез бит менә метрикада туплап барган кеше. Менә бөтен эшкә дә ничек вакытыгыз җитә сезнең? Бу күңелдән биреләме, күңел кушуы буенча эшләнәме? Ләкин шулай кирәкме ул? 25 ел Кукмара 4 мәктәбендә китапханәче булып эшләдем, тарих укыттым. Шул вакытта фотограф түгәрәге дәген оештырып, туган якны өйрәнү түгәрәкләре оештырып, музей оештыруда дагын шактый гына өлешемне керттем һәм инде балалар белән шушы мәктәптә эшләгәндә археологик экспедицияләргә дә йөрергә туры килде. Менә шушы тыгыз хезмәт, бәлки миңа инде алдагы эшләремә ничектер ярдәм иткәндер дип уйлыйм инде. Инде авылга кайткач, авыл минем өчен теге зур мәктәп түгел бит инде. Хәзер теге күп төрле нәрсә белән кызыксынып, бергәләшеп, балалар белән, өлкәннәр белән бергәләшеп эшләргә туры килде инде. Кызыксындырып җибәргәч мөмкин инде. Мин үзем соңгы вакытта менә Кукмара төбәге авылларының метрикәләренең тәрҗемәсе белән шөгыльләнәм. Бу авыллар тарихы өчен дә һәм шәҗәрәләр төзү өчен дә зур ярдәм булды. Үзегезнең авылыгызныкы бармы? Үзебезнең авылның 25 елын без архивтан алдырдык, ә 26 елга якыны үзебезнең авылда сакланган, 50 елдан артык безнең ниләр, метрикәләр, барсы да тәрҗемә ителде. Инде Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, менә барлык метрикәләрне авыл тарихына караган архив материалларын 4 том итеп чыгарырга дигән. Әле андый хыял да бар. Анысы инде материалы әзер, аның өстендә эшләргә генә кирәк. Зиятдин хәзрәт, ә менә бу китапны чыгару өчен бит әле акча да кирәк. Финанс яктан ярдәм итүчеләрегез булдымы? Финанс ягыннан мин үзем теге хәзрәт буларак артык соранып йөрергә яратмыйм. Ни шулай да безнең менә Ирек мәйданы редакторы безнең Раиф Усманов үзебезнең авылдаш инде. Элек-электән мәчеткә дәген ярдәм итеп тора, авыл китапханәсенә дәген төрле матбугат чараларын алдырып тора инде. Бу эштә дә башында ул ярдәм итеп этәргеч булып җибәрде инде. Һәм тагын авылдашларыбызда шулай ук Казанда яшәүче Хасанов Сирин ярдәм итеп, менә шулар икесенең ярдәме белән кереп китеп, анда авыл халкы кайсы алдан түләп куеп бу китапка бәяне, кайсы аерым ярдәм биреп, акрын акрынлап шуның эченнән чыга алдык. Сез булдыргансыз, сез булдырган сезгә менә сокланырга һәм сездән үрнәк алырга гына кирәк башкаларга да. Зиятдин хәзрәт, кайчан дин юлына кереп киттегез? Әби бабайлар инде кечкенәдән үк намазлы иделәр инде. Аларның теге намазларын кечкенәдән күреп үстек инде. Ә инде 1989 елда безнең дингә ирек бирелә башлагач инде Кукмара төбәгендә эшләгән вакытта Кукмарада беренче мәчет төзелә башлады. Үзәк мәчет инде ул безнең 4 мәктәп белән рәттән иде. Без шушы мәчет белән хезмәттәшлек итеп диярләй бергә яшәдек һәм акрын-акрынлап 1993 елларда гарәпләр оештырган курсларда булып инде дин юлына кереп китеп һәм намазларга басырга туры килде инде. Төрле археолог экспедицияләрдә дә шулай ук балаларны намазга, дингә өйрәтеп, аларны этәргеч ясадык инде шунда ук. Ә үзем 2006 елда имамыбыз вафат булганнан соң мине авыл халкы имам хатиб итеп сайлап куйды инде авылга. Шактый вакыт узган инде аңа да. 16 ел. Сезнең үзегезнең һөнәрегез укытучы, димәк, ул да сезгә нык ярдәм итә торгандыр, әле балалар да укыта торгансыздыр. Укытучы ул кайсы эштә дә укытучы ал югалмый. Нинди генә эштә дә менә шул укытучылык һөнәре мәчет эшендә дә, чөнки өлкәннәр белән, балалар белән эшләгәндә дә ярдәмче була. Мин үзем 8 ел менә мәктәптә эшләү белән берлектә мәчетнең эшен 8 ел бергә алып барырга туры килде. Бу җиңел түгел, бик авыр хезмәт. Аннан соң инде тулысы белән зур авыл булгач, авылга күчтем, авылга күчтем инде. Авылда яшьләр бармы? Авыл, Аллага шөкер, безнең авыл бетә торган авыл түгел, авыл үсә. Иске йортлар да сатып алынып барыла, яңалары да төзелә, чөнки безнең урнашкан урыны бик уңайлы. Бердән Кукмарага, Кукмара шәһәренә терәлеп торабыз без, эш урыны буларак тагын һәм башка яктан тагын. Икенчедән, безнең Нократ Аланы, Вятский Поляны шулай ук безнең ерак түгел инде. Менә шул сәбәпле безнең төбәктә эш тә бар, барсы да бар. Зиятдин хәзрәт, менә конгрессның медале миңа яхшы таныш, таныйм. Сез аның да иясе булгансыз. Ә икенче медаль нәрсә өчен бирелде сезгә? Кукмара районы алдында күрсәткән казанышлар өчен дип бирелгән хезмәт. Мин моны биргән вакытта ук инде үзем күңелемә киттем. Бу 25 ел хезмәтемне Кукмара 4 мәктәбенә биргән өчен дип тә хезмәт итәм. И соңгы вакытта без менә минем дустым Фәрит Вәлиев белән, ул Кукмара төбәге авыллар тарихларын эшли бит инде. Без икәүләшеп акрын-акрынлап кына Кукмара авылларының дин тарихын эшлибез. Менә болар бөтенесе шулай ук метрикә хезмәт тәрҗемә итү Кукмара авыллары белән күбесе бәйле бит инде. Менә шуның өчен дип кабул итәм. Бик зур рәхмәт җитәкчеләргә. Менә шундый бүләкләрегез дәвамлы булсын. Башкарган хезмәтләрегезне күрә белгәннәр өчен җитәкчеләргә дә рәхмәт. Алла бирсә, без әле китапның дүртенче томын да кулга алырбыз дип ышанабыз. Ә авыл турында кызыксындырдыгыз. Алла бирсә, без авылга барып, авыл кешеләре, андагы яшәеш белән танышып, аны башка милләттәшләребезгә дә җиткерербез дип уйлыйм. Килгәнегез өчен рәхмәт. Исән-сау кайтып җитегез. Авылдашларыгызга сәлам әйтегез. Безне көтегез. Рәхмәт, килегез, каршы алырбыз. Бүген безнең очрашу урыны Казан тапшыруының кунагы, Киров өлкәсе, Нократ Аланы районы, Иске Пенәгәр авылының имам-хатибе Зиятдин хәзрәт Нәҗметдинов булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.